Әнекеннәр рәхим итеп газетагызны алыгыз, безнең район газетабыз бу. Даша авыл җирлегенең хат ташучысы София Бекбаеваның һәр иртәсе менә шулай башлана. 20 елдан артык ул һәр шәмбе һәм җомга көнне корреспонденция тарата. Теләсә нинди һава шартларында да ул районга бара, аларны алып кайта. Чөнки тере хатлар һәм газеталар үз-үзләрен киметми. Хәтта хәзер аларның күбесе цифрлы рәвештә булса да, халык аларны яратып укый. Работа я очень довольна. Люди обращаются хорошо. Хотя возраст уже 72-73. С 5-го года на почте. До этого работала с больными детьми. 18 проработала. Почти 50 лет имею стаж. София Салаховна ире белән Дашнада инде 50 елдан артык яши. Бу вакыт эчендә алар 2 кыз үстергәннәр һәм 2 ныкларын үстерергә ярдәм иткәннәр. Кош-кортлар тоталар һәм бакча үстерәләр. Күршеләре белән дә алар аралашып яшиләр. Әмирхановлар гаиләсе белән туганнар кебек гомер итәләр. Тетя Соня, она все вовремя доставляет, все письма, все газеты, корреспонденцию, всеми новостями поселка нас ознакомливает своевременно. Она очень хорошая соседка, всегда помогает, руку поддерживает всегда. Я как в учхоз переехала, с ней уже была знакома, она всегда хорошо общается. Посылки мне даже, когда я не могла ехать на высокую гору, она мне всегда довозила. Спасибо ей большое. София Салаховна үз эшен бик ярата һәм газета хатлар салынган зур сумкадан тыш җилкәсендә зур җаваплылык та ята аның. Кешеләр аны көтә, шуңа да соңарырга ярамый. Газеталар идут, ждут, что нет, звонит туда уже. Почему доставки нет? В день не приходит, некоторые остаются. Район, конечно, как обычно, в среду, в пятницу. Точно, день в день приходит. День в день доставляю, все, вот иду. Я уже привыкла. Если я 2 дня выходные, меня что-то не хватает уже. Мне куда-то надо уже движение. София Салаховнага бер эш көнендә 1000дән артык йортны узарга кирәк. Ләкин бу аны борчымый. Аны авылдашлары тарафыннан булган дустана мөнәсәбәт сөендерә. Ул барысы белән дә рәхәтләнеп сөйләшә һәм яңалыкларны сөйли. Расскажет все, что к чему, покажет, что надо выписывать, какую газету, кому. Poştalyonka bik eyvət kişi, bütün eyvini vaxtında qaytarıb biri, kvartirlərə, tüylərə ap gitə, qaytarıb biri Allah'a şükür. Andi poştalyonka bizə birinci günə buradayla. Allah sağlığını versin, bir eyvət. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.